Рөстәм абый, Шаян ТВдан сәлам сиңа. Рустам Мангалиевич Минниханов. Это как президент, только в Татарстане. Я с ним пересекалась. В конце, когда я выступил, он мне пожал руку. Ну, не мыл где-то неделю. Саклаучы булып эшли. Безнең йортыбызны һәм Татарстанны. Справедливый. Красивый. Ул республиканың иң мөһим кешесе. Ул яхшы кеше. Әйбәт юллардан барырга язсын. Балыкларны күп тотсын. Чтоб вы играли в хоккей еще много лет. Гонками не заниматься, это очень опасно. Я желаю вам, чтобы вы побеждали во всех своих спортах. Чтобы тебя всегда кормили чак-чаком. Рөстәм абый, безгә кунакка килегез әле. Мин сезне яратам. Рәхмәт сезгә.